أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bizni yo'qdan bor edi inshaalloh subhanahu va taolaga har bir maqtovlarimiz, sanalarimiz, hamdlarimiz bo'lsin. Alloh subhanahu va taolaning eng xayri payg'ambari sangi payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yurak tularimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz erishsin. Alloh taola bizga dunyolikda dunyo baxti, oxiratda oxirat baxtlari bersin. Qo'shqonlarini o'tab deganlarining tiyilib bisharga nasiblar eylesin. Muhtaram qardoshlar, endi bugun Alloh bersa davom etirga deb o'ylagan edim shusha musulmonlarning haqlari degan temani. Musulmonlarning haqlari degan tema akrin-akringina ul aylana axloq temasini. Nechun deganda boshqa musulmon kishining haqlarini saqlagan vaqtda sen o'zingda yaxshi sifatlarni barliqqa keltirasan. Biz aytdik shulay bitdigi atnada masalan senlashirga salam berirga deb shulay bit. Ya olmasana janozasында qatnashirga deb ana chaqirgan yerga barырга deb. Bular o'zindən o'zi musulmon haqын o'tabgina tugul, sening o'zingda barliqqa keltira yaxshi motor sifatlarni, axloq sifatlari. Шуңа күрә дә bu теманы карарга була axloq tipte. Ягъни башка кешенең хакларын үтәү белән бер рәттән, башка мөселманның хакларын үтәү белән бер рәттән синең үзеңдә барлыкка килә матур axloq sifatlары. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шундый сыйфатларның берсе ул да булса мөселман кардәшеңгә садака бирү шулай бит. Садака бирү. Менә бу садака бирү дигән әйберне без карыйбыз ал-саваб өчен дип, Аллаһның ризалыгы өчен дип. Ләкин аның икенче як иҗтимагый күренеше дә бар. Ул да булса кемгәдер ярдәм. Шулай бит. Мөселман кардәшеңгә ярдәм, мохтаҗ кешегә ярдәм. Бу күп проблеманы булдырмаска яки булган проблеманы хәл итәргә ярдәм итә. Әлбәттә инде хәзерге вакытларда мәҗлесләрдә әләшә торган садакалар турында сүз бармый. Анда инде ул күбрәк хәзер бер символикага ия. Чөнки анда теге 5 тәңкә, 10 тәңкә бер-берсенә таратып чыгу яки кул яулык бирү, сабын бирү хәзерге заманда ул инде садака ярдәм түгел. Ни өчен дигәндә, элекеге вакытта ул чыннан да яхшы ярдәм булган. Шулай бит менә Совет чорында да сиңа мәсәлән 50 тиен бирсәләр, садака. Күп акча Совет чорында син 50 коробка шырпы ала аласың шулай бит. Рәхәтләнеп бу инде үзенә күрә бер файда килеп чыгадыр. Хәзер инде әлбәттә аның теге әллә нәрсә файдасы да юк. Шуңа күрә һәр вакытта нитәләр теге. Вот менә берсендә сөйләгәнем бардыр инде сезгә, бер хәзрәткә ди садака биргән икти. 10 сум биргәннәр инде. Хәзрәт алганда ыргыткан бу 10 сум, миңа сезнең 10 сумыгыз кирәк түгел дип инде. Бу хәзрәткә үпкәләгәннәр. Үпкәләгәннәр бу хәзрәткә. Алышный ул алай дөрес түгел бит инде тегеләй булай фәлән фәсмәтән дип инде. Мәйтәм сез үпкәләмәгез ул хәзрәткә. Ул хәзрәт бит мәйтәм сезгә яхшылык теләгән. Ничек инде ди? Мен әйтәм, вот 10 сумны әйтәм, хәзер инде аны хәерчеләр дә бирми. Димәк, сез хәерченең дә хәерчесе әйтәм. Ул инде хәерчедән садака алмыйм дип кире сезгә кайтарган мен әйтәм. Шуңа күрә ачуланмагыз аңа. Ул хәзрәткә әйтәм, ул яхшы хәзрәт әйтәм, сезнең кебек хәерчедән ул садака алмаган мен әйтәм. Тегеләр инде әзрәк уйнап сөйләшәме бу, чынлап сөйләшәме бу дип миңа карап торалар инде шулай. Ләкин инде чыннан да теге 10 сум биргәчтен хәзер 10 сумга типит алып булмый бит инде шулай бит. Нәрсә аласың? Ашарга бер нәрсә эләкми аңа. Шуңа күрә аның файдасы юк. Ул теге фасонын китерер өчен генә теге цветмет белән алышуга ул аның файдасы юк. Шуңа күрә инде садаканың төп файдасы иҗтимагый файда. Кешегә файда булсын. Кешегә биргән әйбереңнең шулай бит файдасы булсын. Ул аның белән бер нәрсә эшли алсын. Ашый алсын шулай, кия алсын ул аны ул әйберне. Аның хикмәте шунда. Әмма ләкин мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде бер дә бирә алмаган кешегә әз генә бирү шулай ук мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иттақун нара ва лау бишаққи тамратин фаман лам яҗид фа бикалима таййиба." Аллаһ уттан сакланыгыз ди, ярты хөрмә булса да биреп садака ди. Ярты хөрмә булса да биреп ди. Һәм инде кем аны да бирә алмый, шул матур сүз әйтсен ди. Шул матур сүз әйтсен ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, инде әз генә булса да нәрсәдер бирә алсаң, бу әлбәттә начар түгел. Бу да әйбәт. Ләкин инде син күбрәк бирә алып та әз бирсәң, бу дөрес булмый.
Безнең халыкта бар инә дә бүләк, дия дә бүләк дигән мәкаль. Ләкин инәне бирергә бирәләр хәерчеләр, ә байлар бирергә тиеш дия. Байлар дия бирсәләр, инә дә бүләк, дия дә бүләк дип шулай бит. Байлар инә бирсәләр, бу аларга дөрес булмый. Бу көлү була бу, шушы изге гамәлдән дип әйтик. Шуңа күрә дә аның инде аермасы шунда. Әгәр дә инде шушында таба алмасагыз, матур сүз әйтегез. Матур сүз ул шулай ук кешегә зур ярдәм булып санала. Әлбәттә, кай вакытта булмаска мөмкин, ярдәм итерлек мөмкинчелегең чараң, ләкин син кешегә начар сүз әйтмә. Матур итеп әйт, аңлат шулай бит. Я булмаса инде башка төрле берәр ярдәм итә торган җиргә җибәрергә мөмкинсең. Менә шуңа итеп инде бу да үз чиратында мөселман кешесенең хакын күрү. Ягъни ярдәм кирәк булганда аңа ярдәм итү. Садака белән, мал белән ярдәм итү, матур сүз белән ярдәм итү, бу да аның хакын күрү дигән сүз шаригать буенча. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, без инде мөселман кардәшләребезгә карата билгеле бер матур мөнәсәбәттә, мөгамәләдә булырга тиешбез. Ягъни хыянат итмәскә тиешбез. Хыянат ул мунафикларга хас әйбер, икейизле кешеләргә хас әйбер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Аятул мунафиқи салафун." Мунафикның 3 сыйфаты бар ди, шулай. Сез бу хадисне бик яхшы беләсез. Беренчесе, ул кеше мунафик булыр ва инсалла ва инсама ва салла ва загама аннаху муслим. Әгәр дә ул намаз укыса да, ураза тотса да, үзен мөселман дип йөрсә дә, ул мунафик булыр ди. Икейизле кеше булыр ди. Нишләсә? Иза хаддаса казаба. Әгәр дә сөйләгән вакытта ялганласа. Мөселман кардәшеңгә карата син ялган куллана алмыйсың. Кафирләргә карата тәүрия кулланырга була. Тәүрия кулланырга. Мәсәлән, Ибраһим алейһиссәламнан сораганда хатыны турында. Бу кем дигәчтен ул әйтә: "Бу минем дин кардәшем" ди. Сестра ди. Дин кардәшем ди. Хатыны турында әйтә. Аның хатыны булса, аны алып калырга тиеш булалар. Үтерергә тиеш булалар. Әмма ул ялганлыймы? Ул ялганламый. Аның хатыны аның динендә була, шуңа күрә Аллаһның дин кардәше. Шуңа күрә Аллаһның дин кардәше, ул ялганламый, тәүрия. Бу икенче төрле мәгънәдә шулай бит инде әйтүе. Мәсәлән, берсендә шулай Абу Ханифа рахимахуллаһ икенче хатын ала. Икенче хатын ала, беренче хатыны үпкәли. Ачуч скандал чыгара. Айрылу хатыныңны ди. Аның икенче хатыны өйдә була. Ул аның ушы өйдә була, ләкин беренче хатыны ул хатынның өйдә икәнен белми. Һәм Абу Ханифа шушы беренче хатынын тынычландырыр өчен нәрсә ди? Шушы инең тышында булган бөтен хатыннарымны айрам ди. Беренче хатыны тынычлана. Аннан соң: "О, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһка шөкер" ди. Шулай бит инде. Мин берәү үзем генә калдым ди. Әтеге икенче хатыны бит иде. Шулай бит, ул айрылмаган, бар, айрылмаган була. Ягъни кай чагында шундый ысуллар кулланалар. Ләкин Абу Ханифа чарагында бу тәүриядә түгел, бу хаклык. Ул инде әзрәк хәйләгә, шулай бит инде таянып эш итә. Ләкин мөселман кардәшеңгә карата син ялган куллана алмыйсың. Ялганларга ярамый. Мөселман кардәшеңгә карата, ягъни сөйләсәң дә, ул булырга тиеш дөрес һәм аның сөйләгән сүзеңнең мәгънәсе дә туры булырга тиеш. Теге әйләнеп килә торган, мин аны әйттем, юк, мин булай дип уйлаган идем дип, алды нәрсәләр шулай бит инде кирәкми, туры булырга тиеш. Ва иза вагада ахлафа. Әгәр дә вагъда бирсә ди, мунафик кешесе ул вагъдасында тормый ди. Вагъдасында тормый. Менә бүген дә мөхтәрәм кардәшләр, күп мөселманнар вагъдаларында тормыйлар. Кылганча каршы. Вагъдаларда тормыйлар. Шулай бит. Моны әйтә, эшлим дисәләр дә, киләм дисәләр, бирәм дисәләр дә, алар кылганча каршы вагъдаларында тормыйлар. Бу инде мөселманнарга кылганча каршы хәзер хас сыйфатына, бу мунафиклык сыйфаты. Мөселманнарны бүген әйтеп булмый. Әйткән сүзендә тора дип. Кызганча каршы әйтеп булмый. Һәм өченчесе ва тумина хана. Әгәр дә бер әйбер аңа кушылса мөселман кешесенә, мунафик кешегә ул хыянат итә. Мөселман кешесе хыянат итми әманәткә. Әйбер алган мул сакларга, эш кушылган маңа, ул аны ахырына кадәр җиткереп эшли. Ул ташлап китми, шулай. Менә шуңа күрә дә бу очракта инде шулай ук мөселман кардәшләребезгә карата, әманәткә карата без инде хыянат итмәскә тиешбез. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мөселман кешесенә нинди сыйфатлар хас ди? Иттақил махарима такун ахбадан нас. Хәрамнан саклан ди, һәм син иң гыйбадәт кылучы кеше булырсың дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Кай вакытта сырыйларда, менә ничек итеп
яхшы кеше булырга, күпме зикр кылырга, күпме намаз укырга кирәк анда, күпме Коръан укырга кирәк көненә. Иң беренчесе син хәрәмнән кытыл. Хәрәм кылма. Шуннан башла. Иң беренче адым, әгәр дә яхшы буласың килсә, син хәрәмне туктатырга тиеш. Мәсәлән, бавырым тезәсен дисәң, шулай бит инде. Эчүне туктатырга кирәк. Син алкаш, эчәсең дә эчәсең, үзең барасың больницага, врач сиңа әйтә, менә давала, дару ич ди, тегеләр даруны алкаулып, аракы белән генә эчеп җибәрәсең шулай бит. Туктам, ул синең бавырың авыртудан туктамый. Чөнки син иң беренче чиратта аны вата җимерә торган әйберне туктатырга тиеш, эчүне. Шуңа күрә дә тормышта да шулай. Җаныңны боза торган, пычрата торган әйберне туктатырга тиеш чистарта башлаганчы. И эчендә түбәдән аккан суны җыштырганчы башта түбәне җамарга кирәк. Син идәгә югышны күпме генә сөртсәң дә, истән агып торсаң файдасы юк. Шуңа күрә иң беренче син туктатырга тиеш гынахны. Шуңа күрә дә гынахны туктатсаң ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, син иң гыйбадәт кылучы кеше булачаксың ди. Хәрәмнән кытырга кирәк беренче ди. Варда бима касама Аллаһу лака тагун агнан нас. Аллаһы Тәгалә биргәнгә риза бул һәм син иң бае булырсың ди. Байсың килсә, Аллаһы Тәгалә биргән малга, байлыкка, ризыкка риза булырга кирәк. Бу күбрәккә омтылмаска дигән сүз түгел. Әлбәттә омтыласың, эшлисең, тырышасың, тегендә монда инвестициялар, бизнес ачып карыйсың, шунда түгел. Эш шушы булган, килгән ризыкка канәгать булуда. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер дип куана белүдә. Эш шунда. Бу ир кешегә дә, хатын кызга да кагыла. Кай вакытта, мәсәлән, хатын кызлар канәгать түгел. Ирләр бәлки канәгатьтер эшләгән акчаларына, шулай бит. Хатын кыз канәгать түгел аның эшләгән акчасына. Үзенекенә асы үзенеке кайгыртмый, яны шулай бит. Инде эшләйме ул, эшләмим ул. Иренең эшләгән акчасына кай вакытта хатын кыз канәгать түгел. Димәк, бу аның да тәкъдире, бу аның да шулай ризыгы. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә бу хатын кызны байтырга теләсә, аның иренә бирер иде күбрәк акча. Хатын кыз нишли? Бу ирдән аерылырга да байракка кияүгә чыгарга кирәк. Бәлки синең тәкъдирең шушыдыр. Менә шушы ирдән килгән ризык. Һәм син теге байга чыксаң, ул да хәер эшләнергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә сиңа ризык бирмәйм дип, аның да ризыгын бетерергә мөмкин. Шулай байныкын да. Бер хатын иренә кычкыра, мин синнән миллионер ясадым дип. Шулай бит. Ире нәрсә ди? Мин бит син иләнгәнче миллиардер идем ди. Шуның шикелле кай вакытта шулай бит инде бай ирне дә хатын хәер эшләндерергә мөмкин, әгәр дә ризалыгы, канәгатьлеге булмыйча, шулай бит инде ул күбрәк байлык теләсә. Димәк, гаип анда да булырга мөмкин. Шуның өчен дә инде булган малга риза булу дигән әйбер ул инде кешене бай итә ди. Ва ахсин иля жарика такун муъминан. Күршеңгә яхшы мөнәсәбәттә бул, изгелек кыл, син мөэмин булырсың дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Димәк, мөэмин булу ул ла илаха иллаллаһ дип әйтү түгел ди. Анса аның рухи Аллаһы Тәгалә каршындагы ягы. Ләкин син мөэмин икән, димәк синнән күршеңгә, иң беренче булып күршеңгә яхшы мөнәсәбәт чагылырга тиеш, күренергә тиеш. Менә син мөэмин. Ва ахибба линнаси ма тухиббу ли нафсик такун муслиман. Мөселман буласың килсә, дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кешегә үзеңгә яраткан әйберне яратты. Ягъни үзеңгә нәрсә яратасың? Йомшак, тәмле әйбер яратасың, шулай бит. Байлык яратасың, димәк кешегә дә син шуны ярат. Элементар рәвештә ризык бүлгән вакытта да. Бүләсең шулай бит, монсы кемгә? Монсы кемгә? Инде мөхтәрәм кардәшләр, шуннан да кай вакытта кеше үзен күбрәк ярата. Үзенә күбрәк калдырырга тырыша. Бер ир кеше хатыны килеп холодильник нача бит анда. Карый, торт юк. Ире әйтә, иреннән сорый, син тортны ашап бетердеңме? Анда бер генә кисәк иде ди. Ире әйтә. Мин бер генә кисәк ашадым ди, анда бер генә кисәк. Анда бит торт иде, целый торт иде. Мин аны кисеп тормадым ди. Кисмәгәч бер генә кисәк була, шулай бит инде. Кайбер кеше үзенә ярата шулай бит инде әйберне. Кешегә калдырмаска. Ләкин әгәр син кешене яратасың икән, калдырасың аңа. Аңа тәмлесен, аңа яхшысын калдырасың син. Монда мөхтәрәм кардәшләр, менә бу бер-береңгә шундый әйбер чагылырга тиеш. Сез беләсез, бер кыссаны шулай ир белән хатын кыссасын. Бер хатын кыз озак еллар буе иренә гел тәмлесен генә салып барган.
гел тәмлесен генә. Гел тәмләй берне генә. Шуннан соң инде бер заман мин ничә еллар буе гомер буега иремә гел тәмлене генә салдым. Бүген тәмлене үзем ашыйм әле дип ашап карарга була, шулай бит. Һәм ире аңа нәрсә ди? Мин ди белдем сиңа гел тәмлесен генә салганыңны ди. Мин шуңа күрә дә гомерем буе сиңа рәхмәтле һәм сине яраттым шушы сыйфатың өчен ди. Бер-береңгә әгәр дә син яхшылык теләсәң, бер-береңгә менә шушы үзеңгә хәтта теләгән кебек теләсәң, ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә сиңа әлбәттә аның артыгы белән кайтарып бирә. Шуңа күрә дә монда бу шулай ук мөселманнарның сыйфаты булырга тиеш. Һәм инде әлбәттә мөселман кешесен дуслаштырырга тиеш, кычкырышырга түгел, дуслаштырырга. Кычкырышкан булсалар, яңадан аларны кавыштырырга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу очракта хәтта ялганларга ярый ди. Без әйттек, ялганларга ярамый бер очракта да, хәтта кафиргә дә ялганларга ярамый. Ибраһим галәйһиссәламның мисалында әйттек, кафиргә дә ялганларга ярамый. Кафир дә очраса синең каршыңда, син ялганларга тиеш түгел. Тәүрия кулланырга тиеш. Икенче төрле мәгънә белән әйтергә тиеш. Әмма мөселман кешеләрен дуслаштырганда ялганларга рөхсәт итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Ләйсәл кәззаб аллазӣ юслиху байнан нас фаянми хайран ау якулу хайран." Ялганчы булмас шул кеше ди, кем ике кешене кавыштырыр өчен ялган сөйләсә ди. Әмма яхшы сөйләсә, ялган ул, әмма яхшы сүз. Ничек итеп? Ике кеше кычкырышкан. Ул бара да тегесе янына әйтә, "Беләсеңме, менә син тегенең белән кычкырыштың дип ишеттем" ди. Ул бик үкенә ди әйткән сүзләренә ди. Ләкин ничек синең янга килергә икәнен белми ди. Үкенә ди. Гафу үтенәсе килә аның ди. Ярар. Тегесе янына бара шулай дип әйтә. Менә син фәлән белән кычкырышкансың икән ди. Ләкин ул үкенә әйткән сүзләреннән гафу үтенәсе килә ди. Ул сине бик мактады ди. Ләкин ояла синең яныңа килергә ди. Һәм алар шулай итеп бер-берсенә үзләре киләләр дә кул кысышалар. Ялган әлбәттә, ләкин бу изгелек, яхшылыкны нияттә тотып ялганлаган эш. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, монда инде бу очракта ялганларга да рөхсәт ителә ди. Димәк, менә мөселман кешеләре шундый булырга тиеш. Бер-берсенә гел изгелектә, гел бер-берсен кавыштырырга, гел яхшылыкта, ниятләре шулай бит. Бер-берсен гел үстерүдә, батыруда түгел. Менә шушы ниятне без онытмаска тиешбез, мөхтәрәм кардәшләр. Иншаллаһ рус телендә дә сөйләп алырбыз. Аъузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, мы с вами продолжаем тему прошлой недели. Это права мусульман. То есть права мусульман по отношению друг к другу. Мы с вами говорили, что мусульманину и брат, и поддержка должен разделять и горе, и радость вместе, и так далее, и так далее. Как единый целый организм. Естественно, если бы мы так просто сказали и закончили, человек бы не понял. Человеку всегда нужно разъяснять, в каких ситуациях что нужно делать. Вот на татарском языке мы с вами кое-какие моменты разобрали, теперь на русском возьмем другие моменты. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сказал, например, такой один интересный момент. «Ман сатара муслиман сатараху Аллаху фид дунья валь ахира». Кто скрыл своего брата мусульманина, скрыл имеется в виду, не разгласил его грехи. Того Аллах Тааля скроет или покроет в судный день и в этом мире. Иногда к нам попадает информация конфиденциального характера про нашего брата-мусульманина. Нам стало известно, что какой-то брат, например, грешит, совершил какой-то проступок. Может, это единичный случай. Может быть, это даже неправда. Может быть, это продолжается какое-то время. Теперь, что делает грешник? Грешник, у него внутри все горит, язык чешется, он хочет об этом всем рассказать. Почему? Потому что у грешника цель такая – унизить другого, чтобы себя обелить. Это цель грешника. Унизить другого, чтобы себя показать в лучшем свете. Ни один клеветник, так скажем, да, или вот этот вот, кто распространяет сплетни, ни один сплетник не разговаривает таким образом. Слушай, ты слышал, вот тот человек вот это вот совершил. Вот так он говорит. Он же не продолжает и не говорит, а ты слышал, что я тоже это совершил? Ты слышал, что вот такой-то человек ведет такой образ жизни? А я вот еще хуже.
Вы слышали когда-нибудь, чтобы какой-нибудь сплетник так говорил? Нет. Он говорит, унижает других, тем самым, говоря плохо о других, как будто бы он себя поднимает и говорит: а я вот не такой. А вот со мной такого не случилось. Поэтому праведный человек, он так не делает. Он поднимает себя своими поступками. А чужие грехи, поэтому он будет скрывать. И тот, кто скрывает чужие грехи, говорит пророк, значит, Аллах Тааля будет скрывать его грехи и в этом мире, и в судный день. Также, дорогие друзья, пророк в поддержку этого же хадиса еще говорит: «Я маршара ман амана билисанихи ва лам ядхулил иману кальбаху». О, говорит, сообщество, люди, которые уверовали языком, но не сердцем. Которые языком лишь уверовали. Говорят, что они мусульмане только на языке, а в сердце у них нет ничего, пустота. «Ля та'табуль муслимин». Не сплетничайте о мусульманах, говорит. Не сплетничайте о мусульманах. Кто сплетничает о мусульманах, значит, он мусульманин только на языке. Сердца у него, говорит, веры нет, только на языке. Не ищите их недостатки. Кто ищет недостатки мусульман, значит, он мусульманин только на языке. В сердце у него нет имана, веры. Кто ищет недостатки мусульман, Аллах начнет искать его недостатки у этого человека. А если Аллах начнет искать ваши недостатки, то вы опозоритесь, будучи у себя дома. То есть никто вас видеть не будет, но Аллах вас опозорит. Поэтому, говорит, не ищите недостатки у мусульман. Не надо искать, ходить по этому поводу. Один из халифов однажды шел по улице. Раньше халифы ходили по улицам и смотрели, кто как живет, нет ли преступлений на улице. Представляете, президент страны без охраны один выходит на улицу и смотрит, следит, как живут люди. Сейчас ведь главная проблема власти в чем? Они не знают, как живут люди. Им докладывают, как живут люди. Доложить можно все, что угодно. Раньше поэтому халифы выходили сами. Дороги нормально нет, да? Как деревья, как поля себя чувствуют, люди как себя чувствуют, чем живут вообще. Интересы. И вот он ходил, услышал, за одним забором один человек поет, мужчина. Он забрался на забор, посмотрел. Оказывается, там один мужчина в компании одной женщины сидит, поет, на столе вино. Все, ну понятно же, да? Поет, вино, женщина, конкретный грех. И он говорит: неужели, говорит, ты не боишься Аллаха, этому человеку говорит? Как ты можешь совершить такой грех? Этот человек говорит: о, халиф, говорит, я совершил один грех, а ты 3 греха совершил. Он говорит: какие? Аллах Тааля говорит: «Валя таджассасу», не шпионьте, а ты шпионишь. Аллах Тааля говорит: не заходите в дома через заднюю дверь. Ты, говорит, залез через заднюю дверь, через забор, говорит, ко мне. И постучался, говорит. Надо постучаться. 3 раза постучаться, если нет ответа, надо уйти. Нельзя заходить в дом. И третье, говорит, когда заходите куда-то, дайте салям, говорит Аллах Тааля, а ты не дал салям. Этот халиф говорит: если, говорит, я тебя прощу, простишь ли ты меня? Дашь мне слово, что больше не будешь совершать такое? Тот говорит: я, говорит, даю тебе слово, что больше не повторится вот это вот мое деяние, говорит тот человек. И я, говорит, тебя тоже прощаю. Все, на этом разошлись. На этом разошлись. Поэтому видите как? Можно делать замечание халифу. Можно было раньше. И вот так друг другу делали назидание. То есть цель какая была? Исправить друг друга. Здесь не была цель уничтожить, оскорбить, унизить, распространить это зло. Поэтому здесь была цель изменить друг друга, чтобы больше никто не совершал таких грехов. Также, дорогие друзья, нельзя ругать родителей кого-либо. Понятно, своих родителей ругать нельзя. И кто будет ругать своих родителей? Хотя в наше время возможно и такое. Пророк сказал: кто ругает своих родителей, того проклял Аллах. Того Аллах проклял.
И вот сахабы сказали: «О, Расуль Аллах, как же, говорит, кто-то из нас может ругать своего родителя?» Он говорит: это делается, говорит, так. Вы ругаете родителей кого-то, и он ругает ваших родителей. То есть вы стали причиной того, что ругают ваших родителей. То же самое в религии. Аллах Тааля говорит: не ругайте тех, которые поклоняются другим божествам. Почему? Потому что они будут ругать вашего Бога. Вы видели, наверное, да, один был момент, в Бурятии это произошло, один дагестанский борец ногами вот так вот, как будто пинает Будду. Фотографию сделал и выложил. Он же мусульманин, как бы, этот Будда же это языческий бог. Какой хайвай там поднялся? Там извинения, там туда-сюда и так далее. То есть, когда ты так делаешь с какими-то другими божествами, что делают? Ругают твоего бога. То есть, они говорят, это ислам виноват. Ислам, терроризм, Аллах террорист, Мухаммад террорист и так далее. Астагфируллах. Вот так происходит. Поэтому, дорогие друзья, вот, это касается также и родителей, и религии. Также пророк саллаллаху алейхи говорит: «Ишфау туджару». По отношению друг к другу, говорит, защищайте друг друга. «Ишфау туджару». Когда надо постоять за кого-то, надо постоять. То есть нельзя отдавать на растяжание, на унижение своего брата-мусульманина. Ты должен подойти и защитить его, хлопотать за него, защищать его. Если надо, пойти к каким-то людям, зайти, сказать: простите и так далее, или он не виноват, если он не виноват, там и так далее. То есть защищать друг друга. Ишфау туджару. Мусульманин поэтому он чувствует себя в безопасности, он знает, что от мусульманина исходит только благо. И каждый мусульманин друг друга защищает. К сожалению, в наше время сейчас можно увидеть, что зло мусульманину исходит от мусульман. Пишут доносы мусульмане друг другу. Друг на друга пишут, жалуются друг на друга. Говорят плохое друг про друга. Это можно увидеть сейчас в наше время. Это противоречит ишфау туджару. Это уже не защита, это уже совсем другое и плохое будет. Поэтому, дорогие друзья, это тоже мы должны понимать. И поддержку этого хадиса пророк саллаллаху алейхи говорит: «Ма мин имриин яхдхулу имраан муслиман фи мавди'ин тунхака фихи хурматуху ва юнтақасу фихи мин гайрдихи илля хазалаху Аллаху фи маутинин юхиббу фихи нусратаху». Если, говорит, один мусульманин оставил другого мусульманина в момент, когда ему нужна была помощь, какой момент? То есть ему посягались на его честь, посягались на его жизнь, на этого человека. То есть любой. Может быть, посягались на его имущество, оскорбляли какого-то мусульманина. А он мог защитить, он мог встать на защиту, он сказать: остановитесь. Да? Если он этого не сделал, то Аллах Тааля бросит этого человека в тот момент, когда ему нужна будет помощь. Аллах Тааля не поможет этому человеку. И наоборот, وَمَا مِنْ إِمْرِئٍ يَنْصُرُ مُسْلِمًا فِي مَوْضِعٍ يُنْتَقَصُ فِيهِ مِنْ عِرْضِهِ وَيُنْتَهَكُ فِيهِ مِنْ حُرْمَتِهِ إِلَّا نَصَرَهُ اللَّهُ فِي مَوْطِنٍ يُحِبُّ نُصْرَتَهُ. И наоборот, если, говорит, поможет мусульманину в том случае, когда на его жизнь или там на честь посягают, и он его защитил, тогда, говорит, Аллах Тааля тоже защитит этого человека, когда ему нужна будет эта помощь. Поэтому с криками «наших бьют» бросаться в толпу – это немножко тоже от ислама. В этом что-то есть от ислама тоже, да? Но, конечно же, сначала лучше спросить. Может быть, не просто бьют так, да? Не напрасно. Но в любом случае, то есть, надо заступиться за мусульманина. Таким образом, дорогие друзья, вы понимаете истинную суть отношений мусульман друг к другу через эти хадисы. Нигде не сказано уничтожить, убить, растоптать или там пойти по головам и тому подобное. Нет такого. Такого нет в исламе нигде. Поэтому, если вы где-то в этом мире, в волчьем капитализме это увидите, значит, этот человек уверовал только на языке, а в сердце у него
имана нет. И он лицемер, даже если он держит уразу, даже если он читает намаз, хотя и говорит, что он мусульманин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.